Barcha галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз. Аллаһның әмерләрен тиешенчә үтәгез. Аның тыйганнарыннан ерак торыгыз. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә әйтә: «Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун». Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә, үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Азиз кардәшләрем, санаулы көннәр, берничә генә көн калып килә изге кунакның шушы җир өстенә аяк басуына. Аллаһ Тәгаләнең бөек кунагы, 12 айның султаны булган, Аллаһының рәхмәт айы, мәгъфират айы булган изге Рамазан килә. Әлхәмдүлилләһ дип Аллаһка мең шөкерләребезне әйтик. Хәмд сәнәләребезне әйтик. Изге Рамазанга көннәр кимегән сайын безнең мөмкинлек арта. Нәрсәгә? Тормышыбызда тагын бер Рамазан айын исән сау каршы алырга. Гамәл дәфтәрләрендә кыямәт көнендә әгәр иман иясенең бер Рамазан айы, аның уразалары, аның кичке кыямнары, аның гамәл гыйбадәтләренә күбрәк булса, бу бик зур шатлык, бу бик зур бәхет була. Шушы бер ел эчендә күпме кардәшләребез Аллаһ хузурына киттеләр. Шушы бер ел эчендә күпме кардәшләребезнең гамәл дәфтәрләре ябылды. Әгәр алар безнең белән бергә узган Рамазанда ураза тотсалар, быел алар бу Рамазаннан мәхрүм булдылар. Әмма без сезнең белән Аллаһ Тәгалә безгә мөмкинлек биргән икән, яна бер Рамазанны күрергә, көндезләрен роза тотып, кичләрен кыям торырга, моңа без шатланырга тиеш. Моңа без сөенергә тиеш һәм гомумән изге Рамазан айы, Рамазанның килүе калбендә иманы булган, Аллаһны яратучы, Аллаһыдан куркучы булган йөрәкләргә Рамазанның килүе зур шатлык. Рамазанның килүе зур сөенеч булып тора. Кайбер кешеләргә Рамазан, ураза айы дисәң, күңелләрендә шатлык түгел, борчылу хисләре барлыкка килә. Һәм Рамазан дигәч, ул ниндидер безне мәхрүм итә торган ай дип кемдер аны күз алдына китерә. Янәсе, изге Рамазан айы килә, ни ашарга ярамый, ни ишәргә ярамый, ни ял итеп булмый, көне буе аш йөрергә, төне буе йокламый намазда торырга, ярар, Рамазаннар үтерде, аннан тагын рәхәтләнеп яши башларбыз дип кемдер шулай уйлый. Бу бик зур хата. Бу бик зур хата һәм бу кешенең йөрәгендәге иманында проблема бар икәнне күрсәтә. Чөнки җәмәгать, Аллаһның рәхмәт айы безне мәхрүм итәргә килми. Аллаһ безне туктале, ел буе рәхәтләнеп яшәделәр, бер ай интексеннәр әле дип әйтми. Юк җәмәгать, бу Аллаһның рәхмәт айы. Бу Аллаһның безгә бүләге.
Аллаһы Тәгалә бу айны безгә рәхмәт итеп бирде. Шуңа күрә бу ай, бу изге кунак безне таларга, алырга, аш йөртергә түгел. Бу изге кунак килә бик күп капчыклар белән бүләкләрен тияп. Ләкин шушы изге Рамазанның бүләкләрен алым дисәң, әлбәттә мич башында ятып, йоклап кына булмый. Тырышырга кирәк. Гомумән бу дөньяда нинди генә ниғмәткә ирешәм дисәң дә, һәр рәхәтнең артында михнәт тора. Тәмләп ашыйсың киләме? Килә. Җиңеңе сызганда эшлә. Эшләгәннән соң ризык бик тәмле була. Кич белән ятагың йомшак булсын, йокың тәмле булсын, телисеңме? Көне буе хезмәт итсәң, йокың тәмле була. Шуңа күрә дөньяда бер рәхәт тә михнәтсез алынмый. Бу дөньяның кагыйдәсе, иҗмахта гына һәрбер әйбер ул җиңеллек белән киләчәк, әмма бу иҗмах түгел. Шуңа күрә Рамазанның бүләкләрен дә хезмәт кылып кәсеп итәргә кирәк. Тырышырга кирәк. Әмма ләкин бу айда тырышкан һәм бу кунакны кабул итә алган, һәм аны кунак иткән иман ияләре, алар шул капчыкларда булган бик күп бүләкләрне алачаклар һәм үзләренең дөньялары эшендә, ахирәтләре эшендә бик күп файдалар кәсеп итәчәкләр иншаллах. Берничә Рамазанның бүләген генә искә төшереп китәсем килә. Иң беренче бүләк, әлбәттә, ул фарыз уразасы. Аллаһы Тәгалә бу айда гына безгә исламның бер баганасы булган фарыз уразасын насип итә. Башка айларда без бу гыйбадәтне кыла алмыйбыз. Без кылабыз нәфил уразаларын, сүннәт уразалар, ләкин сүннәт белән фарыз бер түгел, җәмәгать. Син ел буе калдырмыйча 11 айда ураза тотсаң да, син Рамазанның уразасының савабын ала алмыйсың. Чөнки фарыз белән сүннәт бер үлчәүгә салына алмый. Это абсолютно другой уровень. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә безгә Рамазанда фарыз уразасын тотырга насип итә. Имам Тирмизи риваятында килә. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: кимдә ким сәбәпсез, гызырсыз, ягъни шәригать куйган сәбәптән башка Рамазанның бер көнендә ашаса ди, бер көнен бозса, тотмаса уразасын, гомере буе ураза тотса да кайтара алмас диде. Гомер буе ураза тотса да, кулдан ычкынган бер көнне кайтара алмыйсың. Шуңа күрә Рамазан фарыз уразасы айы. Һәм Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә «Фәмән шәһидә минкуму шәһра фәльясумһ» диде. Кемдә кем изге Рамазанның айын күрсә ди, уразасын тотсын диде. «Я әйюһәлләзина аману кутиба алейкумус сиям». Әй иман китергән бәндәләр, сезгә ураза тоту фарыз кылынды. Кәмә кутиба аләлләзина мин кабликум. Сезгә кадәр булган халыкларга да фарыз кылынган кебек. Һәм Аллаһы Тәгалә аятның ахырында уразаның безгә җимешен әйтте. Ләалләкум таттакун диде. Әгәр дә шушы уразаны тиешенчә тотсагыз, шәт иншалла тақвалыкка ирешерсез диде. Менә бу уразаның зур җимеше. Безгә ураза өйрәтә, ач йөрергә генә түгел. Уразаның максаты корсак киметү түгел. Уразаның шатлыгы үлчәүгә баскач, субханалла, тагын 3 кило киткән бит дип шатлану гына түгел. Юк, җәмәгать. Ураза безне тәрбияли. Без Рамазанда чиста суны да ичмибез. Без Рамазанда ипине дә ашамыйбыз. Әгәр дә ураза безне өйрәтә икән су ичмәскә, хәләл асылда ипине ашамаска, ураза безне өйрәтергә тиеш кеше ашамаска, ягъни гайбәт сөйләшмәскә.
Шуңа күрә галимнәребез әйтте, ни файда, әгәр дә мөселман көндіз ипи белән судан тыйыла, әмма ләкин ифтар кыла кешитен ашап ди. Ягъни гайбәт сөйли. Кем беләндер әрләшә, кем беләндер ачуланыша. Шуңа күрә уразаның төп максаты ул ризык һәм ишүдән туктатмый. Уразаның төп максаты безне харамнардан туктата. Безнең телләребезне уразага кертә, күзләребезне уразага кертә, кулыбыз ураза тота, аягыбыз ураза тота, йөрәгебез ураза тота. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Башка гамәл, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, башка гамәлләр өчен уннан алып 700-гә кадәр бирелсә, ураза алай түгел диде. Уразаның савабына лимит юк. Чөнки Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Ул ризыгын һәм суын минем өчен калдыра. Шахватын минем өчен калдыра. Шуңа күрә әҗр савапны да аңа мин үзем бирәм диде. Һәм ике шатлык диде ураза тотучыга. Ике шатлык. Беренчесе ифтар кылганда. Мөхтәрәм җәмәгать, ифтар кылганда беренче җимешне авызга капкач, ничек мөселман сөенә? Беренче йотым су аның тамагыннан киткәч, ничек ул шатлана? Моны аңлар өчен үзеңә ураза тотып карар кирәк. Ураза тотмаган кеше моны аңламый. Ләкин акшам намазларында җыелабыз. Азан әйтә башлагач, җимешләрне кабабыз. Менә бер-беребезнең йөзебезгә карасак, җәмәгать, тегендә офукта кояш байыды, ә безнең кояш чыга. Бөтенесенең авызлары җырыла. Бөтенесе җылмая башлый. Ул үзең шуны тоймасаң, аны аңлап булмый. Артыңда 17 сәгать ураза тормаса, бер җимеш тә кешене шул кадәр сөендергәнне аңлап булмый. Шуңа күрә аны ураза тотучыгын аңлый. Менә акшамнарда игътибар итегез, бүтән кардәшләрнең авызлары җырыла башлый, чөнки җимеш кирде. Менә беренче шатлык. Ләкин икенчесе тагын да зур шатлык. Раббысы белән очрашканда. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә күпме шатлык, күпме сөенечләр әзерләгән шушы изге гыйбадәт өчен. Моны җәмәгать, моны хәтта пәйгамбәрләр дә безгә ирештерә алмый. Аллаһ Тәгалә нәрсәләр әзерләде безгә, аның бөтенесен без белеп тә бетерә алмыйбыз. Шуңа күрә Раббым безгә изге Рамазанның олуг бүләге фарыз уразасын алып, аны ач торуга әйләндерүдән сакласа иде. Аллаһ Тәгалә безгә тәнебезнең һәрбер әгъзасын уразага кертеп, Аллаһ ризалыгы өчен бөек гыйбадәтне торгызырга насип итсә иде. Һәм икенче бүләк җәмәгать, ул да булса, әйтәсем килә, Аллаһның бөек китабы Коръән. Аллаһ Тәгалә изге Рамазан айы турында аятны башлагач та, иң беренче шушы ниғмәтне әйтте. Шахру Рамадан аллази унзила фихил Коръән диде. Рамазан айы, ул айда Коръән инде диде. Машаллах, шушы изге кунак жир йөзенә килде. Аллаһның ахыр мөрәҗәгате, самое последнее обращение Всевышнего к человечеству, ул Коръән. Аллаһның иң изге китабы. Галимнәребез әйтте, Коръән үз эченә алдан ингән бүтән китапларны җыйды ди. Алдан ингән бүтән китапларның кыйммәте бүтәнесе Коръәндә. Һәм карагыз, Коръәни Кәрим ингән ай иң изге ай булды. Коръән ингән төн, Кадр төне иң изге төн булды. Коръәнне алып килүче җир өстенә фәрештә Җәбраил иң изге фәрештә. Коръәнне кабул итүче Аллаһның бәндәсе, сөйекле пәйгамбәребез Мөхәммәд, ул иң изге кеше генә түгел, иң изге мәхлук. Аннан да дәрәҗәле мәхлук юк. Иң Коръән ингән җирләр Мәккә, Мәдинә җирләре, җир йөзенең иң изге җирләре булды. Коръән мәдрәсәсенә беренче булып килеп утырган сахабалар хайрул куруни карни диде. Шулай бит.
Ең хайырлы буын, ең хайырлы замана булдылар. Һәм Коръан өммәте ең хайырлы өммәт булды. Шуңа күрә безнең дәрәҗәбез шушы бүйек китабыбызда. Әгәр дә без шушы бүйек китапка тотынсак, аны өйрәнсәк, без күтәреләчәкбез. Әгәр дә без бу китаптан ерагайсак, ерагайган сайын бездән гыйззәт китәчәк, бездән көч китәчәк, бездән дәрәҗә китәчәк. Шуңа күрә Аллаһның бүйек китабы ингән Рамазан айында айыруча игътибарларыгызны арттырыгыз шушы китапка. Кемдер ниятләп куйсын, иншалла, Рамазан айында Коръанны бер мәртәбә укып чыгачакмын дип. Һәм ахырга хәтлек барсын. Кемдер бәлки 2 мәртәбә укып чыгыр. Кемдер 3 мәртәбә. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның сахабаларыннан булды шундыйлар 10 көнгә бер мәртәбә укыдылар. Булды шундыйлар атнага бер мәртәбә укыдылар. Булды шундыйлар 3 көн сайын Коръан укып чыктылар. 3 көн сайын. Әйтәләр, Абу Ханифа хәзрәтләре турында, һәм шундый зур галимнәрбез турында, хәтта Рамазанда көненә 2 мәртәбә укыды дип әйтәләр. Көненә 2 мәртәбә Коръан укып чыкты дип. Ләкин бит җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, Аллаһның бәрәкәте, алар эшсез булмадылар. Бүген әгәр дә кемгәдер әйтсәң, Коръанны күпме укыйсың Рамазанда дип, минем бит эш кешесе, минем бит семья бар, минем бит фәлән тигән. Аларның җәмәгать шулай ук гаиләләре булды. Аларның балалары безнекеннән күбрәк булды. Ләкин алар гыйбадәткә, алар Аллаһы Тәгаләнең китабына бик күп вакыт, бик күп урын бирделәр. Шуңа күрә дөнья мәшәкатьләрен Рамазанда булса да калдырып торыгыз. Кемдер Коръанны укып чыксын, кемдер яртысын укысын, кемдер җәмәгать арабызда ничә ел намаз укый. Вот Рамадан – это месяц Корана. Поэтому каждый человек должен выстроить свои отношения с книгой Аллаха, особенно в месяц Рамадана. Запланируйте каждый из вас, как он будет относиться к Корану. Сколько времени он в этот великий месяц посвятит книге Аллаха. Кто-то пусть делает намерение 1 раз прочитать за месяц книгу Аллаха, кто-то 2 раза, машаллах. Кто-то половину, а кто-то из нас, дорогие братья, уже 5 лет совершает намаз. Он в наших рядах, альхамдулилля, но за 5 лет он до сих пор не смог выучить 28 букв. И до сих пор ходит и говорит: я не умею читать Коран. Это, дорогие братья, для нас должно быть стыдно. Поэтому кто-то целый Коран читает, а кто-то пусть себе поставит задачу, пусть найдет учителя, наймет его. Вот самые сегодня в цене репетиторы. Детям надо ЕГЭ сдавать. Сегодня учителя английского языка, потому что министрам президент сказал всем английский знать, всех нанимают. А сколько Куран-хафизов сегодня на стройке ходят? Потому что они на стройке 50-60 зарабатывают, а Куран-хафизам ему 15 платят или 10. Вот это наше состояние, дорогие братья. Поэтому наймите, ищите, платите деньги, но поставьте себе задачу за 30 дней выучите 28 букв. И чтобы на празднике вы Коран читали не с кириллицей, да, а именно с книги, с мусхафа, именно в оригинале. Поэтому каждый должен выстраивать отношения с книгой Аллаха. Это месяц Корана, это месяц благословенный, баракат. Если вы не воспользуетесь баракатом этого месяца, то как вы можете воспользоваться баракатом других месяцев, когда в этом месяце особенно милость Аллаха, Его щедрость безгранична. Шуңа күрә җәмәгать, Коръан белән арабызны төзәтик. Өченче бүләк, көндезләрен рузада булсак, кичләрен кыямнарга киләбез. Кичке тарауих намазлары. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хадисенең башында "Мән сама Рамаданы иманан ва ихтисабан" дип әйтсә, кем Рамазанны уразада үткәрде,
Аллахның савабын үміт етіп, иман білән аның гынахлары кешірілә десе, хадисның давамында айтты, «Мән қамы Рамаданы». Кім Рамазанны қиямда тұрды? Қиям, намазның басып тұруы. Міне, именно басып тұру, ұзақ етіп. Тезгіне икаят оқып, тезірек түшіп кетірге түгіл. Йоқ, имам артына басып, сенің аяқларың арыға тиіш. Сенің ол билләріңе түшірге тиіш. Сенаның тәмін міне шул аруыңда сезірге тиіш. Әйе жәмәғат, күні бойы ораза тұтып, тәмләп ашағаннан соң йоқы келе. Рәхәтләніп қайтып, йымшақ түшәкләрдә ятасы келе. Йоқ, мұсылман нәфісін тыя күндіз дә, ол тыя кеш білән дә. Шуңа күрә кеш білән ол ашыға Аллах йортларына. Узған елны тарауихлар булмады. Аллах бізні япты, мәхрум етті мәшітлерінен. Быйыл біз айыруша сағынырға тиіш тарауихларына. Шуңа күрә, әлхамдулилля, тарауих намазларына келейік. Басып тұрық Аллах қаршында. Менә шунда біз көрібіз, өзіміздің иманларыбыз не хәлдә икән. Бір абый айта, хәзрәт дей, сұрауыма жауап берейін деді. Нинди сұрау? Салаватның концертына барсам, 2 сағат сезілмейді өтеді. Хафиз артына келіп бассам дей, кетмей рукухқа дей, бигірәгі зоқтыра дей. Неге шулай мекен дей, Құр'ан тыңлағанда алай өтмейді. Осман ибн Ғаффан бұл сұрауға жауап берген. Ерәклеріңіз шистарса, Құр'ан тыңлап, туй алмас едіңіз дей. Ерәклер пішірақ жемағат. Құр'анда түгел проблема. Проблема бізде. Аллах хаман ерәклері бізні ашмай. Шуңа күрә зор хизмет қылырға керек. Әлхамдулилля, менә бу мәхәлләдә дә, мәшітігізде дә тарауих намазлары быйыл барашақ. Иншалла 20 рәкағат етіп хатым қылу булашақ. Һәм әлхамдулилля Құран хафиз өзіміздің татар хазрәті Шаукат хазрәт алып барашақ. Иншалла в этом году таравихи будут в мечетях, и в этой мечети будете делать хатым, иншалла, и намазы будет проводить Шаукат хазрәт, иншалла. Поэтому все приходите. Первый таравих у нас будет в понедельник, 12 числа, в 20:40 будет азан примерно, и вот после ясту ночного намаза, иншалла, начнутся таравихи. Шуңа күрә Аллах ризалығы үшін ниетлерімізді қылық, иншалла намазларымызды башқарық. Һәм соңғы бүләкні іске түсіресі келе, жәмәғат ол да болса Рамазанның бүләгі ғайет бәйрәме. Ғайет бәйрәме. Һәм ол ғайет жәмәғат теге календардағы қызыл күн болғанға ғана түгел. Ол Аллах берген бәйрәм. Һәм Аллах берген бәйрәмнің сиңа рухы кірсен үшін сен уразаны, Рамазанны дұрыс етіп өткәргә тиеш. Хатта Рамазан ғайеттен шындай бір жеңу бәйрәмі деп айтсақ та була. Ләкин фашистларны түгел, дұшманларны түгел, өзіңні жеңу. Өзіңнің шахватыңны жеңу. Һәм ғайетте кім сүйіне? Кім Рамазан айы бойынша уразасын тұтала, нәфісін тыяла, гынахлардан тыйыла, хизмет қыла, қиям тұра, сәжделерге түші, елап дұғалар қыла. Менә шул вақытта ғайет ол сизәшәк аның шыннан да зор бәйрәм икәнен. Аның рухын тыйыр үшін алдағы мәшәқатын көрге керек. Менә шул вақытта ғайет бізге шыннан да зор бәйрәм, зор бүлек булачак. Раббым Аллах келесі Рамазаннарыбызны қаршы алып, иман белән Аллахының әжірін үміт етіп күндізләрін уразада булырга, кишләрін қиямнарда тұрға Раббым насип етсін. Зәкәт төләүшіләр, изгі Рамазанда зәкәтләрігізні санап шығарығыз. Изгі айда садақаның да әжірі арта. Һәм кім, нинди изгі айда хайырлы іш эшлей ала, ізләгіз, Аллах сізге берешәк. Һәм Рамазаннан шыққанда гынахларығыздан пақланып, шистарынып, тазарынып шығырлық болсын. Пейғамбәріміз алейхиссалату вассалам бір вақыт минбәргә амин деп айтты. Һәм нәрсә деп айттың? 3 тапқыр амин деді. Нәрсә ол дегәч, Жәбраил дұға қылды деді. Шуның бірсі исән сау Рамазанға ирешіп тә, гынахларынан пақланмаған кішіге хәсрет болсын, қайғы болсын, бұрынына тозан қонсын деп айтты. Мен амин деп айттым дейді. Шуңа күрә Рамазанға ирешіп тә, гынахларыбыздан құтылмасақ, жәмәғат, тырышмасақ,
біз мәхрум кішілер болабыз, Алла сақласын. Рамазанның хайырлылығынан мәхрум кіші, ол бүтінлей мәхрум кіші. Баракаллаху лана ва лакум фил Қур'анил азим.